премьер Акимов Федерациясының һәм Нұрсұлтан Нұрғалиевич қаршысында. Кім? Фәрит Мұхаммедшин да тыңлады. Президент Романова. Жәмәғат трансляция кеттеме? Айта башлап. Адым-адым эшлибез. Анда татар телеме, рус телеме, инглиз телеме барыбер. Без татар телен кулланып, татар телен мәдәниятен яшәтеп, җәмгыятебезне шул социум җәмгыять 4.0-га тартып чыгарабыз. Аның өчен исеме дә Татар 4.0. У заягына чыкмады. Юк, аны мин аңладым инде мәгънәсен. Шуны менә хәзер карыйбыз инде практикада ничек. Практикадан Россияда беренче адымнан Тәбез кіріп қарайсың ма ютубқа? Ничек бар? Вы хәзер әйтәм, канал VUG пробел тат. Рәхмәт Тимерханны хәзер карыйбыз. Исәнмесез җәмәгать, күргән бит сез хәзер үз алдыгызда Тимерхан Шәйхетдинов исемле шәйхебезне күрәсез. Бу 7 кеше карый. Күрәбез хәзер 7 кеше карый. Тавыш звук оператор буларак Фәрхәт Фаткуллин булып тора. Хәзер озакламый миңа Тимерхан әфәнде үз урынын бирәчәк. Бүген без сезгә Татар 4.0 мәкаләләр язу бәйгесен конкурсының кагыйдәләрен аңлаттыра булабыз. Хәзер мин Тимерхан әфәнде әзерләгән урынын алыйм. Мин үземне әлегә күрмим. Әлегә монда Тимерхан әфәнде саңа калып бара икән. Яхшы. Иң беренчедән исәнмесез? Кадерле аудитория. Минем исемем Фәрхәт Фаткуллин. Үзем Татарча язучы Википедиячеләр җәмгыятенең бер вәкиле булып торам. Һәм монда Россия Федерациясындагы Викимедистлар оешмасы һәм дә безнең глобаль дәрәҗәдә эшли торган, яза торган татар телле Викимедистлар төркеме исеменнән менә бөтен дөнья яшьләр форумы белән бергәләп оештырган бәйгесен башланган 21 февраль көнне башланган бәйгесенең кайбер кагыйдәләрен һәм тәртипләрен аңлату өчен чакырылган шәхес буларак чыгыш ясыйм. Беренчедән бу бәйгенең исеме Татар 4.0 дип атала. Чөнки кая гына яшәмәсәк, бу очракта без татар телле җәмгыять, бөтенебез шул 4.0 җәмгыять чорында яшибез. Татар телле мәдәниятебезне, татар тарихыбызны үзебезнең башларыбызда гына түгел, үзебезнең китапларыбызда гына түгел, аны һәрбер интернет катнашучысы күреп, үз файдасына куллана алсын өчен аны интернетка чыгару өстендә эшлибез. Монда нигә Википедияны кулланабыз? Чөнки бөтен дөньяда иң популяр сайтларның берсе булып тора, 5нче урында. Бу бәйге шикләрендә хәзер татарча Википедияга кергәндә хәзер баннерыбыз эленеп тора. Анарга басып бәйгенең битенә ләгәсез дә һәм анда бу бәйгенең тәртибе дә аңлатылган. 21 февральдән башлап 15 апрельгә кадәр сез бәйле номинацияларга мәкаләләр язасыз. Аларны Алла бирса, шул тизмәгә тутырасыз. Без оештыручылар ягыннан сезнең эшчәнлегегезгә ярдәм күрсәтеп торабыз. Ягъни тәҗрибәле татар телле викимедистлар кай вакыт сезгә төркемләү яки халыклар истәү
башка викификация чаралары белән ярдәм итә. Ара-тура күргәнемчә, безнең Чаллы, Казан, башка якларыннан тәҗрибәле катнашучылар хәтта сез башлаган мәкаләләргә, кайберәүләрегез башлаган мәкаләләргә хәтта материал истәп баралар инде. Ләкин бу эш менә кагыйдәләр нигезендә, бәйге кагыйдәләре нигезендә инде сезнең җилкәләрегездә булырга тиеш. Шулай да сезнең өчен беренче адымнар бу аркасында без сезгә ярдәм итү хакыбызны саклыйбыз инде. Сез язасыз, біз сезгә ярдәм итәбез. Аннары 15 апрельдә эшкә жюри кушыла. Жюри инде әйтик башта кагыйдәләр исемлегендә күрсәтелгән критерийлардан карап, сез язган мәкаләләр бәяләүгә кертелә аламы, юкмы дип бәяли. Бу яктан да без тәҗрибәле катнашучылар буларак ярдәм итәрбез жюрига. Аннары кабул критерийларга туры килгән мәкаләләрне бәяләү башлана. Тимерхан әфәнде билгеләгәнчә, 15 апрель белән 20 апрель арасында бу эшчәнлекне оештырабыз без. Жюрига ярдәм итеп. 26 апрель инде Бөтен дөнья яшьләр форумы чарасы шикләрендә Казанда Бауман урамында бүләкләү чарасы да узачак дип көтелә. Хәзер инде әйтик, нинди күзлектән карыйбыз без сезнең мәкаләләргә анарга диелик. Кагыйдәләр Википедия ул инде газетада түгел. Википедия ул хатирәләр да түгел, хатирәләр режимдагы да түгел, дәфтәрдә түгел. Ягъни анда әйтик газета мәкаләсе, журнал мәкаләсе түгел, анда энциклопедик мәкалә кертелергә тиеш. Һәм дә бу яктан безнең мәкалә язу турында безнең Википедияның ярдәм бүлегендә мәкалә, энциклопедик мәкалә нинди булырга тиешлеген аңлаткан бер ярдәм битләре дә бар. Һәрбер мәкаләнең киреш өлеше булырга тиеш, анда мәкалә төрле бүлекләргә бүленә. Һәрбер билгеләнгән факт яки җөмлә эчендәме, ягъни параграф эчендә каян алынганын күрсәтелергә тиеш. Ягъни искәрмә белән кайсы китапның кайсы битеннән яки кайсы веб-сайтында бу фактны тикшереп булып чыга дип күрсәтелергә тиеш. Берәр бирелгән мәгълүмат нейтраль караштан күрсәтелергә тиеш, ягъни иң танылган якташыбыз дип әйтү дөрес түгелдер. Аны шулай әйтәбез икән, ниндидер бер бәйсез басмада бөтен якташлар арасыннан иң танылганы бу кеше икәне расланырга тиеш һәм дә абруйлы нейтраль буларак. Ягъни бу яктан кагыйдәләр буенча башласак, безнең мин да әзрәк кенә буталдым. Окей. Кагыйдәләрдән күрәсез, безнең викификация белән зәңгәртез белән биттә һәрбер бит җирдә викификацияләнгән текст күрсәтелә. Менә әһәмиятлелек кагыйдәсе бар. Нинди темалар әһәмиятле, кайсысы юк. Абруйлы чыганаклар нәрсә икәнен, аннар әйтик, адым-адым барсак, язган мәкаләләр күләм ягыннан әһәмиятлелек мәсьәләгенә туры килә. Күрсәтелгән һәрбер фактка искәрмә куясыз икән, бу факт инде берәр газет, басылган газета, журнал, энциклопедия, аның кайсы битеннән яки әйтик сезнең мәктәбегез яки район газетасының бер мәкаләсенә сатыйсыз икән. Аннары әйтик оригинализләнү булырга тиеш түгел, яки әлбәттә сез әйтик
күршеләр, әби-бабайлар теге яки бу шәхесне яки вакыйганы хәтерләгән кешеләрдән интервью ала аласыз, ләкин Википедияга мин интервью алдым дип, бу интервьюга язма, бу интервьюның язмасы кайдыр булырга тиеш. Хәтта YouTube'та булса да, анарга сылтап була, менә нейтраль караштан языла. Һәрбер кагыйдәсен ачып күрә аласыз. Менә мәсәлән безнең бу калыпка өсти икән. Калыптан кагыйдәгә дә күчеп була. Вот. Мәсәлән, безнең кагыйдәбез бар. 9-нчы эшкәртелмәгән, ләкин русча эшкәртелгән кагыйдәне ачып була. Нәрсә икәнен турында. Һәм дә әлбәттә зур әйбер Википедияда авторлык хокукларын хөрмәт итү. Нәрсә дигән сүз бу? Берәр мәктәп битендә яки бер газетасында инде бастырылган текстны күчерү рөхсәт ителми, китапта булсын. Хәтта рус телендә булган текстны татарчага тәрҗемә итеп бастыру да рөхсәт ителми. Ягъни сез бу текстны үзегез булдырасыз. Википедияда әйтик намуслы кулланылыш кагыйдәсенә нигезләнеп, кайбер башка чыганакларда чыккан текстлардан үзекләрне китереп була, иллюстрация сурәтләү өчен. Ләкин кайдан алдым мин бу үзекне, анда ук искәрмә белән билгеләү. Шундый тексттан, шундый битендән, һәм дә аның зур булмавы зарур. Шарт. Ягъни кулланылган әдәбият, әлбәттә аста ул кулланылган әдәбият бүлегендә җыела ала. Ләкин монда инде әйтик рефератлар язу кебек, университетларда курс эшен әзерләү яки дипломны әзерләү кебек үк һәрбер җөмләнең, һәрбер фактның каян алынганы дәлилләү мәҗбүри дип санала. Моннан чыгып, инде кагыйдәләрдә билгеләнгән, чөнки менә бу беренчел фильтрны ясаганда без жюримы булсын, без тәҗрибәле кулланучылармы булсын, берәр мәкаләнең каян булсын да булса күчерелгәнен күрәбез икән, бәйле калыпларны урнаштырабыз. Үрнәк буларак күрсәтим, аласыз. Менә әйтик, Түбән Каманың 29-нчы мәктәп исемле кулланучыбыз, яңа теркәлгәне, язган 2 мәкаләне ачым. Менә алар мәктәпнең тарихы турында языла башлаган мәкалә һәм дә Таҗигизат турында языла башлаган мәкаләләр. Таҗигизат турында языла башлаган мәкаләне үзем инде куркыныч калыплар белән сурәтләдем. Беренчедән аны бетерүгә куйдым. Чөнки татарча Википедияда бер темага багышланган 2 мәкалә яши алмый. Бу бер феномен. Ягъни күрәбез, Таҗигизатка багышланган мәкалә инде бар, анарга истәү рөхсәт ителә. Менә икенче бер бит буларак яши алмый. Аннары әйттем, менә монда өстәлгән материал бәлки абруйлыдыр. Аны тиешле искәрмәләр белән дәлилләп, инде гамәлдә булган Таҗигизат мәкаләсенә өстәү урынлы булачактыр дип. Монда чыганаклар күрсәтелмәгән, ягъни менә әйтик, хәзер иллюстратив буларак күрсәтим. Менә озын текст куелган, матур шигырьләр үзекләре, Сания апа белән әңгәмә кырабыз һәм башкалар. Менә каян алынган бу текст? Әйтик,
күрсәтелмә һәрбер җөмлә, аның кем авторы инде бу җөмләнең күрсәтелмәгән. Ягъни бу мәктәп исеменнән язучымы бу текстны яратканмы? Югыйсә ул менә аста күрсәтелгән кулланылган әдәбияттан күчерелгәнме? Ачыкланмый. Һәм дә тагын нинди калыпларга карасак, менә монда күрәбез һәрбер фактны каян алынганны күрсәтелмәгән, викиләштерелмәгән яки менә инде кемдер викиләштерә башлады, ягъни әдәбият сүзенә сылтаманы урнаштырды. Һәм дә иң әһәмиятлесе, күрәс монда төс кодлавы бара. Кызылы инде куркыныч калыбы. Аннар менә шу әфлисун төслесе ул да әһәмиятле, калганнары шул кадәр куркыныч түгел. Ягъни кызылы яки әфлисун төслесе булса, димәк сезнең мәкаләгез инде бәяләү җәдвәленә кертелсә дә, бәяләү өчен каралмый дигән сүз. Менә әлегә шулай кебегрәк. Тагын бер әйберне өстәп була. Безнең республикабызда инде алга китүләр күренә, ягъни Казан мэриясының веб-сәхифәсе, Татарстан хөкүмәтенең Татарстан.ру порталы. Хәзерге чорда Бөтен дөнья татарлар конгрессының битедә ирекле лицензияга күчкәннәр, ягъни үзегез яза торган бер шәхес турында бу порталда мәгълүматны табасыз икән, яки бер феномен турында, аны Википедияга күчерү яки фотографияны, бу порталлардан алынган фотографияларны истәү рөхсәт ителә дигән сүз, чөнки бу алдынгылар инде халыкара дәрәҗәдә хөрмәт ителгән ирекле лицензияларны кулланалар. Менә әйтик, бастырылган китаплар, журналларның күбесе һәм дә әлегә безнең интернеттагы күпчелек веб-порталлары нан күчерү тыела, чөнки авторлык хокуклары, плагиат мәсьәләсе хәтта каян алдым дип билгеләсәгез дә, ул әйтик, хокук ягыннан сыры зона. Аның өчен Википедияга кертелә алмый. Сез дөньяның иң тәэсирле сайтына язасыз икән, бөтен эзләгечләр Яндекс булсынмы, Гуглмы, алдынгы сафларда чыгарачагын ясыйсыз икән, бу язылган мәгълүмат мәңгелек килеш сакланачак, җирдәме, башка әйтик, космостамы, башта әйтик, хәтта инде айга да урнаштырылган үрнәкләре бар безнең. Анда инде киләчәк буыннар бүген 21 гасырда яшәүче татарларга тиешле яктан карасын дип, безне хөрмәт итсен дип искә тоту зарур кебек тоела. Менә әлегә шулайрак, Тимерхан әфәнде, нәрсә булса, тәкъдим итмәссез микән, онытмадым микән? Яхшы мәкалә үрнәген күрсәтсәгез иде. Яхшы мәкалә, Мәкалә. Окей. Үземнең иң яхшы мәкаләләрне күрсәтим. Кирәк булса сүгерсез. Халыкара хатын-кызлар көне. Менә кызым халыкара хатын-кызлар көнен нәрсә икәнен белсен өчен үзем язган төрле бүлекләрдән тәрҗемә иткән төрле телләрдән бер мәкалә. Ягъни һәрбер мәкаләнең кирешлеше булырга тиеш, ягъни сез аңлаткан феномен нәрсә икәнен, каян барып чыкканы, әзме аннар һәрбер феноменның, әйтик, менә бу чакта феномен шәхесләрне ачырмын. Анда аның тарихы, аның бүгенгесе, бу чакта әйтик, һәр ел халыкара дәрәҗәдә үткәрелә, аның темалары бар. Һәм әйтик, башка кайбер элементлары шулай карагыз, искәрмәләр. Мәсәлән, шулай карагыз, әйтик, халыкара хатын-кызлар көне өчен ул халыкара балаларны яклау көне, бәйле тема. Искәрмәләр күрәсез һәрбер мәкаләдә, һәрберсе түгел инде, ләкин менә
күрәбез. Факт бирелә, һәм дә аны каян карыйбыз? Күрсәтәбез. Ну, күрсәтәм менә шундый сайтта шул көнне тикшерелгән яши дигәне. Хәзер Тимерхан әфәнде язган мәкаләне сайлыйк. Ул безнең реферат урынына мәктәптә бер 2 ел бүген явышмасам, мин аны өйрәткәндә язган иде. Галимҗан Ибраһимов турында явышмасам. Галимҗан Ибраһимов. Мәктәптә укытучысыннан, директорынан рөхсәт сорап, дәфтәргә реферат язу урынына менә шундыйны ясаган иде. Менә күрәсез, монда аның кая туганы, шәхес, кайчан кая туганы, кайда һәм кайчан үлгәнен кыскача аңлатма. Кем икәнен, кем бу шәхес, аны күрәбез 32нче елда анара хезмәт батыры нәрсә инде ул, медальме, орденме белән бүләкләнгән, калып урнаштырган, фотографиясын өстәгән. Һәм күрәбез, тормыш юлын билгели, һәрбер этапны күрсәтә. Алия мәдрәсәсе, Казан, инкыйлаб эшләре, каптан соңгы еллары, аннары бу эшчәнлек тормыш юлы, шәхси тормышына бәяләнгән бер бүлек, иҗатын категорияларга туплый язган әсәрләрен библиографиясы, Галимҗан Ибраһимовка багышланган истәлек чаралары, һәм охшаш темаларга нәрсә бар икәнен Галимҗан Ибраһимов исемендәге Татар теле, әдәбият һәм сәнгать институты, әйтик, шәхес икән, шәхес порталын карый аласыз, башка татар шәхесләре турында яки гомумән анда Эйнштейн турында да татарча укып була, башкача. Һәм дә ул әдәбиятка карый икән, димәк, әдәбият порталында карый аласыз. Кулланылган чыганаклар, ягъни ул инде кулланылган әдәбият һәм искәрмәләр, һәрбер фактны карыйк. 11-нчесе нәрсә турында сөйли? Ягъни истәлек 96нчы елда Башкортстан Республикасының Авырхазы районы хакимияте тарафыннан Галимҗан Ибраһимов исемендәге премия булдырылган икән. Яза Тимерхан әфәнде, һәм каян тикшереп алабыз? Дөресме, юкмы? Без татарча Википедиядә тикшерүчәнлек мәсләге эшли. Менә, димәк, менә шунда басып, Галимҗан Ибраһимов исемендәге премия. Ул инде ачыла, ягъни карыйбыз. Ягъни мин бу, әйтик, 200 елданмы, 300 елданмы бер баламы кеше аны ачып, шул сылтаманы табырга тиеш. Булса бу биттә, булмаса интернет архивында. Менә премия имя Галимҗан Ибраһимова, ягъни сүзгә генә түгел, дәлиленә нигезләнеп ясыйбыз. Ягъни хәзер без 2 үрнәкне күрсәттек, бер феномен, берсе шәхес. Алайса тагын бер үрнәкне күрсәттек, әле яхшы мәкаләне ялгышмасам, Сәләт Вики мәктәбенең сәфәрләре шикләрендә Сәфәрләре түгел, бер укучысы язган иде, укыту сессиясе кысаларында. Так, без хәзер Сәләт Вики мәктәбе дип керәбез. Укыту сессиясе язылган мәкаләләр. Татар теле темасына бәйле булырга тиешме? Шул Брауншвейгны ачып була. Брауншвейг. Иске татарча, иске төрекчә. Так, biz kimnin? Так, yavaş-yavaş isimlik boyunca barıq. Так. Şöyle qırqınken. Iki мәктәп. Bu инде категориялы төркемгә киреп киттек. Мин бу навигациясы һәрбер китапханәдә яки энциклопедиядә индекс була, бүлекләр була. Монда инде
шул төркемләрне истәү дә көтелә. Без Википедиядә алар мәкаләнең астында. Менә Түбән Кама шәһәре 29-нчы мәктәп тарихы, менә монда куркыныч калыпларны урнаштырдым. Һәрбер мәкаләнең астында менә бу төркемнәр була. Менә бу төркемләү системасы, ягъни китапханәдәге полкалар аркылы мин Тимерхан әфәнде билгеләгән мәкаләләр үрнәкләрен, конкурс мәкаләләре эзлим. Так, Пиза манарасы, фосфорлы башламалар, Әхмәт Заки Сафиуллин, бу шәхесләр, Йокы, Биг Бен, Конгресс китапханәсен ачык. Әйтик, берәр татар мәчете яки мәдрәсәсе турында мәкалә язасыз икән. Ягъни, юк, миңа бигрәк ошамый, монда төркемләр юк. Окей, Йокы, феномен. Ягъни, монда да бу феноменның нәрсә икәне, әйтик, сурәтләү үрнәге бирелә. Аның физиологиясы, функциялары, озынлыгы, төрләре сыйсты, өйрәнү тарихы, хайваннар йокысы, йокы вакытында сулыш, бүлекләр бирелә. Аны шулай карагыз, күрәбез шулай ук кулланылган әдәбият. Карыйбыз бу нәрсә. Төркемләр бирелгән. Бик шәп, астагы бүлекләре бик шәп булмаса да, кимендә бер кайбер искәрмәләр, монда инде инглиз телле журналлардан алынганнары күрсәтелә. Менә бу калып эшләми. Һәм төркемләнә. Ягъни, башка бер үрнәккә карасак, әйтик, Пиза манарасы. Әйтик, бусы инде берәр аны карап алыйк. Ягъни, аның феноменның нәрсә икәне, кыскача аңлатмасы, сурәте, әзрәк кайчан барлыкка килүе, кайда урнашуы, әйтик, авылы, районы, архитекторы, сезгә билгеле булган мәсьәләләр. Һәм дә аның бу мәкаләнең төзелеше, төп мәгълүмат, төзү эшләре тарихы, хронология, төзүчеләр, фактлар. Һәм дә карыйбыз, шулай ук мөмкин кадәр күбрәк искәрмәләр бирергә тиеш. Бусын бик шәп үрнәк дип әйтмәс идем, чөнки монда күрәбез искәрмәләр юк диярлек. Сылтамалар бар, ике генә искәрмә бирелгән. Ягъни, бу мәкалә ялгышмасам тәрҗемә ителгән мәкалә, башка телдән, русчаданмы, итальянчаданмы, ләкин бу эшне безнең Сәләт яки мәктәбендә катнашкан берәүе ясаган иде. Менә монда инде бәяләү җәдвәле, үрнәге сезнең чагында охшаш хәл булачак. Күрәсез, бу очракта казый катнашты. Безнең Абдулла әфәнде Хамидуллин, мин Фәрхәт, инде Фәрхәт Казан, бу минем ник, һәм Тимерхан әфәнде. Һәр берәү безгә билгеләнә инде менә шундый җәдвәл үрнәге, төрле критерийлар. Һәр бер критерий буенча менә күрәсез, менә монда мәкалә язылган, һәр бер мәкаләнең бәхәс бите бар. Бәхәс битендә бу мәкалә турында төрле
Комментарийлар калдыру урынында бу очракта жюри агзалары сез булдырган мәкаләләрнең бәхәс битләрен нәкъ шулай кулланачак. Менә мәсәлән, бу Түбән Кама шәһәренең 29-нчы мәктәп тарихын битен мин тәкъдим иткәнчә 29-нчы мәктәп Түбән Кама буларак исеме үзгәртелгәч, һәм дә анда бу бит тәртипкә китерелгәч, аннары аны бәяли башлаганда, без инде менә бәхәс битенә керәбез дә үзебезнең калыплар, без түгел инде жюри әгъзалары аны тутыра башлый. Һәм дә үрнәкне без менә Йокы Пиза манарасы үрнәгендә күрә алабыз. Ягъни сез эшләнгән эшләрне без ничек бәялибез. Критерийлар билгеле булачак, сез аны һәрберегез үзегез мәкалә, үзегез язган мәкалә очраганда да, башкалар язган мәкалә очраганда да күрәчәксез. Төрле критерийлар, һәрбер жюри әгъзасы үзенең балын бирә. Сезнең очраганда инде авторлык хокукларын бозу-бозмау һәм дә калыплар урнаштырылмау у фильтр буларак, ягъни аны сызырбыз сезнең очрагында. Башкалары бәлки кагылачактыр. Вот, күрәбез. Абдулла Хамидуллин Пиза мәкаләсе өчен, манарасы өчен 18 балл биргән иде. Яскин Фәрхәт Фаткуллин, мин инде булам, шул мәкалә өчен 11 балл бирде. Тимерхан әфәнде шул мәкалә өчен 12 балл бирде. Нәтиҗәдә Пиза манарасы өчен, ялгышмасам, әйтик, бәяләү җәдвәлендә уртача балл бирелгән иде. 18, 12, 11, 41 була дип, инде 3-кә бүләбез дә, күпме булганын хәтерләмим. Ләкин аны тикшерә алабыз. Бу биткә нәрсә сауты. Күрәбез. Иң яхшы мәкалә конкурсы яз. Һәм менә безнең очракта да, бу Татар 4.0 очрагында да бар язылган мәкаләләр менә шундый охшаш тизмәгә әйтик, бәяләнүгә кабул ителгән мәкаләләр менә шундый охшаш таблицада тупланачак. Аның мәкалә исеме, нинди ник тарафыннан язылганы, кая аның бәяләү урнаштырылганы бәхәс битендә һәм уртача балл. Менә без күрәбез, монда Пиза манарасы уртача балл 13.67 чыккан иде. Призлар аерым, менә 2-3 номинациядә аерым шәхси бәяләү буенча инде һәрбер катнашучы күпме баллар, мәкалә язып күпме баллар җыйганы менә охшаш таблицада оештырылачак. Аны инде соңрак, ялгышмасам, сезгә хәбәр итербез бер яктан, икенче яктан безнең аны жюри әгъзалары ясаячак, менә 15-20 апрель арасында. Һәм дә аны рәсми килеш нәтиҗәләрне бастырганда, бөтен нәтиҗәләрне күрә аласыз. Безнең абруйлы жюрибызның карары, әйтик, окончательное обжалование не подлежит. Менә безнең Айрат Файзрахманов, Илдар Шафиков, Искәндәр Набиуллин һәм Айдар Шайхин. Монда бу биттә, проект 4.0 битендә үк бар ничек бәялибез икәненә сылтаманы урнаштырабыз. Тимерхан әфәнде исемә төшергән иде. Менә бәйге оештыручылары барыбыз бар. Сез һәр вакыт безгә яза аласыз. Ягъни әйтик, минем очрагымда менә шулай. Язасыз да. Һәр булсын мәкаләнең, булсын катнашучының бәхәс бите бар. Бәхәс битенә керәсез дә һәм бер хәбәр калдырасыз. Мәсәлән, минем очрагымда менә шундый тема бар. Яңа теманы башлар өчен монда басыгыз. Булмаса, менә һәрбер биттә менә шулай яңа тема өстәү дип басасыз. Монда үзегезнең мәкаләгезне әйтик исеменме, яки сорау менә язасыз. Аста инде сезгә кирәк булган
мәгълүмат алу кирәк булган мәсьәләне сүзгә аласыз. Аннары аны имзал, менә шулай, менә бу символга басып имза калдырасыз да, ягъни кем язганын белер өчен һәм саклыйсыз. Нәтиҗәдә без сез белән элемтәгә кереп, туган соравыгызга җавапны язабыз сезнең үзегезнең бәхәс битегездә яки шул битнең бәхәс битендә сезне телгә алып, кулланучы исемен сездә нәтиҗәдә сезгә хәбәр килгәндә, гадәттә менә бер хисап язма өстендә да кызыл лампочка яна башлый. Һәм сез каян хәбәрне ала алганыгыз, каян мәгълүматны күрә алганыгызны күрә аласыз. Бәлки җиңелрәк булсын өчен үзегез бер мәкаләне язасыз икән, шул ук әйтик, Түбән-Кама шәһәре 29нчы мәктәп тарихы мәкаләне язасыз икән, анарга кагылышлы бар сорауларны аның бәхәс битендә бастыра аласыз. Без аның бәхәс битендә җавапларны да кайтарып торырбыз. Үзебез әйткәнемчә, сезгә ярдәм күрсәтеп торырбыз шул төркемләү, калыплар, викификация белән. Чөнки үзебез аңлыйбыз, бу зур адымлар, бу татар дөньясында гына түгел, хәтта Россиядә дә мәктәпләр дәрәҗәсендә әле танылмаган эшчәнлек. Безгә Татарстан буларак та, татар халкы буларак та инде дөньядан артта калу бер дә килешми. Алдынгы үрнәкләрдән булсын шул Грециядә 8-9 яшьлекләрне өйрәтәләр инде, язалар. Балалар Швейцариядә булсынмы, Болгариядә булсынмы, Канадада булсынмы, безгә дә шул дәрәҗәдә гыйлемне туплау зарур кебек тоела. Менә әлегә шулай. Тимерхан әфәнде. Фәрхәт абый, шул бәйгенең, мәсәлән, Википедияда теркәлү процессын танытып күрсәтсәгез иде. Яхшы, теркәлү процессын ничек күрсәтеп була ди, күрсәтеп алу. Википедияның һәрбер битендә югарыда уң яктан яңа кулланучыны теркәү бите бар. Әйтик, битенә сылтамасы бар. Анарга менә күрсәтәм указка белән. Анарга басасыз да. Әйтик, социаль челтәрләрдә кебек үк сезгә форманы тутырырга тәкъдим итә. Ягъни монда хисап язманы, исемне кертегез, берәр сер сүзне, пароль дигәне. Менә бу очракта мин Тимерхан исемле яңа кулланучыны терки алмыйм. Чөнки кертелгән исем инде кулланыла. Зинһар башка исем сайлагыз. Әйтик, Тимерхан 12 була ала. Берәр сер сүзне уйлап чыгарабыз, нинди булганы. Сүзне кабатлыйбыз. Электрон почтаны тутырырга тәкъдим итәр идем. Менә бу инде Тимерхан әфәнденең компьютеры. Аның өчен ул безгә Тимерхан әфәнденең электрон почтасын бирә. Капчаны тутырабыз. Әлбәттә, мин язганы татар телендә, инглиз телендәгесенә туры килми, ул миңа хата дип күрсәтәчәк. Тимерхан әфәнденең электрон адресында Сара дип күрсәтте, чөнки ул инде кулланылышта. Нәтиҗәдә менә хисап язмасын төзүгә басабыз да, бөтенесе дөрес чыкса, ул безгә әйтә, сез теркәлдегез дип. Һәм соңыннан бу хисап язмасын кертеп керә аласыз. Яки хәзер үземнән әйтик, без бу өлешне хатасыз үздек, керүгә басам һәм үз исемем белән керим. Так.
Минеке. Так. Окей. İngilizcesi керек. Менің хисап жазғым мен өз уақытымда міне шулай. Аны жазған едім әлі өзгертмедім. Керек мен мысалы менікі түгел. Нәтижеде кірдім екен, менің хисап yazмасы жазыла. Мұнда меңа келген хабарлар, екі түрлі хабарлар, һәм дә менің бәхәс битім, түрлі көйләнмәләр. Әйтик, интерфейс тілін үзгәртә аласыз. Бар бүлекләрдә татарча булсын, бар бүлекләрдә кытайча булсын дип, өстәмә бета мөмкинлекләрне кабызу системасы. Күзәтү исемлеге, мәсәлән, кайбер мәкаләләрне сайлыйсыз, аны билгелисез, күзәтү исемлегенә кертәсез икән, айрым күзәтеп тора аласыз. Минем кертемем, анда чыгу мөмкинлеге. Нишулай кебек, Тимерхан әфәнде? Һәм әйтик, сораулар булса, бәлкем хәзер чатта язсыннар. Карыйбыз. Анда юк. Чатта юк. Язсыннар. Әлеге мизгелдән инде булса сорауларыгызга җавап бирүемне теләсәгез, зинһар чатта язып торыгыз, шул YouTube трансляцияның чатында. Чөнки бу безнең өчен бердән-бер элемтә усулы алып тора. Хәзер тагын бер тапкыр карап алыйк. Бу бәйгенең 4 номинациясы бар. Истәлекле урыннары Татар сәясәт дәүләт һәм җәмәгать эшлеклеләре һәм Татарстан һәм татар тарихыннан бер вакыйга турындагы мәкаләләр. Иң яхшы мәктәп командасы шул ук 3 номинациялар шикләрендә мәкаләләр яза. Бу инде айрым ясалган, мәктәп командалары өйрәнеп торсыннар дип. Күрәбез, әлеге мизгелдә языла башлаган безнең актив катнашучыларыбыз җәдвәлне тутырып баралар. Бу гомумән вики текстны үзгәртү аркылы ясала, чөнки таблицаны тутыру. Ләкин без сезне күзәтеп торабыз. Менә әйтик, үрнәкне күтәрик. Соңгы үзгәртүләр аркылы без күзәтеп торабыз. Һәм сез үзегез бу шул тизмәгә бәйле номинацияларга кертә алмасагыз, булып чыкмаса, сезгә ярдәм итеп күрсәтербез. Ягъни әйтик, менә соңгы үзгәртүләр түгел, яңа битләр булсын. Бу бәйгедә фәкать яңа булдырылган битләр генә бәяләнә. Шулаймы, Тимерхан әфәнде? Чөнки Википедиядә берәр мәкаләнең авторы юк. Ягъни бу минеке мәкалә дип башкаларга анда үзгәртүләр кертү тыелмый. Әмма сез аны башлагансыз икән, димәк, сез инде бу җәдвәлгә кертелергә һәм дә бәйгедә катнашырга хокукны алгансыз дип. Менә күрәбез, Карабаш тавы 26 март язылган иде. Бусы кертеп була, башкалары күрәбез, башка темаларга языла, аларны кертеп булмый.
Менә Рәшит Нигъматуллин бусы кертелә ала. Ул керде. Кертелгән инде нәди Тимерхан әфәнде. Менә шулай кебек, без күзәтеп торабыз. Сез Алла бирса, бу бәйгедә катнашып, үзегезнең белемегезне дә, сәләтләрегезне дә үстереп торасыз. Безнең халкыбызның киләчәгенә зур өлеш кертеп торасыз. Бөтендөнья татар яшьләре конгрессы инде бүләкләү ягында караган. Рәхмәт сезгә. Шуның, Тимерхан әфәнде, сораулар юк микән? Сораулар юк. Сораулар юк. Алайса шулай итеп саубуллашып торабыз без сезнең белән. Сораулар калса, бәхәс битегездә бер яктан саутамалар урнаштырылган, икенче яктан инде үзегез тапмасагыз, безгә безнең оештыручыларның бәхәс битләрендә хәбәр калдырыгыз, яки без сезгә җавап бирербез. Булмаса, сез яза башлаган битенең бәхәс битендә языгыз. Сезгә уңайлырак булса, кайсы уңайлырак, шулай эшләгез.